Илнур, үзегезне нинди 3 сүз белән тасвирлар идегез? Үземнеме? Күп кеше мин болай үзем гади кеше дип саныйм үземне инде. Кеше бит инде үзе турында һәрвакыт шулай дип саный. Ләкин аның турында иң дөресен кеше әйтә, шулай бит. Тамашачы әйтә инде, актер турында алсак менә. Кеше турында кеше әйтәргә тиеш дип уйлыйм мин. Ишеткәнем бар, серле диләр, кайчак бик җитди диләр. Бәлки минем уйларым һәрвакыт мин нәрсә турында уйлап йөрим. Мин урамнан барган вакытта да кеше белән очрашсам, таныш кеше булса, мин үз уйларымны ачсам, аны күрмәскә дә мөмкинмен. Һәм инде менә кичә генә бер дустым әйтте, мин синди кәбестә кебек ди. Мин әйтәм, чынлап әйтәм, син дөрес әйтәсең. Синди менә кәбестә бар бит ди, кәбестә кебек син. Менә кәбестәнең теге стерженә төшеп җиткәнче, ачасың сине ди. Ачып бетердем дигәндә генә син яңадан үсеп чыгасың да бит кәбестә буласың. Син ачып бетереп булмый дустым, шуңа күрә мин сине хөрмәт итәм торганмындыр диде. Менә шул кәбестә, кәбестә дип алыйк. Бик кызыклы чагыштыру. Бер караганда гади инде мин. Илнур, театрда 10 елдан артык хезмәт итү дәверендә ничә роль башкардыгыз икән? Мин санаганым юк. Якынча. Якынча. Ой. Бер 20-дән артык, наверное. Ничек бер кеше эченә шул хәтле персонаж сыя ала? Персонаж сыя ала. Шул кадәр төрле характерлар. Төрле характерлар. Без бит инде мин актерларны менә үземне әйтерем мин губка кебек дип. Менә без бит савыт-сабай ябабыз, шулай бит. Әз генә бер тамчы гына фейри салабыз да, ул су белән ниткәч, ул нитә. Күбекләнә, бик күп күбек, аны бетерер өчен бик күп кирәк була. Менә мин актерларны да шуңа күрә күбек губка белән чагыштырам. Без һәр вакыт менә заман белән бергә атларга тырышабыз. Мин шәхсән мин инде кеше ничек үзгәрә, мин карап торам. Кешенең характеры ничек үзгәрә. Кеше үзгәргән саен хәзерге пьесаларда үзгәрә, шулай бит. Димәк ки, хәзерге пьесаларда уйнар өчен хәзерге персонажларны сайларга кирәк. Хәзерге заман персонажларын сайларга кирәк. Менә мин ул персонажларны күбрәк кешедән күреп, үзем уйлап табып куйырсың инде. Тавышларны үзгәртеп шулай табамдыр инде. Үзегезне җитди, драматик рольләрдә иркенрәк хис итәсезме? Әллә инде комик образларны күбрәк үз итәсезме? Белмим, мин укый башлаганнан бирле миңа ничектер драматик рольләр күбрәк якынрак иде. Чөнки мин теге үзем кеше әйтмешли бик серле, җитди булып күренгәч, миңа алар уйнау җайлырак. Менә комедиядә инде Марсель абый Сәлимҗанов әйтмешли инде уйнарга кирәк. Кешене көлдерәм дип шамакайланып кына йөрү инде ул минемчә дөрес түгелдер. Чөнки комедия бик шундый авыр жанр дип әйтер идем мин. Менә күптән түгел без килеяга спектакльне эшләдек. Мин анда Фәндәс ролен уйнадым. Аны бик нык дип әйтсәм ул катрак булыр. Мин анда шиләндем дип әйтергә кирәк инде. Чөнки ул әзрәк катлаулырак образ. Ул комичный да булырга тиеш бер караганда. Бер караганда аны халык җәлләргә дә тиеш, шулай бит инде. Ул кайтып керә, аның бер гаебе дә юк, аның гаиләсе белән шундый хәл. Вот, шулай дип белим. Миңа беренче вариант күбрәк туры киләдер. Яхшы, рәхмәт. Театр артистының төп миссиясе нинди? Төп миссиясе? Ул төп миссия турында безнең Тукайыбыз әйтеп калдырган инде, аны үзгәртеп булмый. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр, күңелдә йоклаган дәртне уятыр, театр көлдерәдер, уйнатадыр һәм күңелдә йоклаган дәртне уятадыр дигән. Менә шул инде безнең миссиябез. Ул Тукайда аны үзе уйлап әйтмәгәндер инде аңа да. Теге минемчә инде. Ул аны мәкалләрдән карап әйткәндер, бәлки шуңа. Белмим, бер сүз белән әйткәндә Тукай бик. Үзегезне киноактер буларак ачып бетерә алдым дип уйлыйсызмы? Юктыр. Бер тапкыр миңа дәшеп караганнар иде, кастингка бар Мәскәүдә дип. Мин ничектер мин кай вакыт үз-үземә нитеп бетмим. Ышаныч юк, кай вакытта минем югалып кала үз-үземә. Ләкин эчтә минем бер кичкенә генә бер җен утыра,
Құрт деп әйтегенде кішкене генә. Ул әйтә, булдырасың ди. Мен бит сәхнәгә чыкканда да мин бер принцип буенча эшлим хәзер. Мин әле бик нитәйдем. Уялу да түгел, кыйынсынам, зажиматься итәсең теге. Кысылып каласың да. Һәм ул кысылганны син халык күрә, ачылып бетми актер дип әйтәләр. Менә бер дустым әйтмешли, син менә булай уйныйсың дигән әйтә ул миңа. Теге клетка аша сөйләшкән шикелле синең белән дип әйтә. Нәрсәдән ул дип тә сораган булды. Менә ничектер якынайып бетеп булмый. Сине менә içine kirip gitip bulmuyor personajında. Barısı da iybət, bütünüsü iybətdir. O mənə indir yakınlık yok personaj bilen deyip eytəyi seni qarağında. Hem min ana anladım, mənə şu qısılıdan o. Hem min özüme eytə başladım bir ney, prinsip, bir qağida. Biz işimiz şu, biz səhnəyə çıxıb, biz spektaklini oynarğa deyir. Biz anda uyalabızmı, uyalmaybızmı? Biz onu oynarğa deyir. Şulay bit, işin şulluğaç. Lakin bir нәрсе бар. Син аны әйбәт уйныйсыңмы, әллә начар уйныйсыңмы, анысы инде синең эш. Ләкин мин үземә шуны куйдым, син бу спектакльне әйбәт уйнарга тиеш. Димәк ки, кешедә нәрсә уяна, саклау рефлексы уяна да үз-үзеннән, ул аны эшли башлый. Ул аны теге автоматом эшли башлый диде. Яхшы итеп уйный башлый ул спектакльне. Менә кино өлкәсендә мин әле юк ачылып бетмәгәнмендер дип уйлыйм әле. Минем уйныйсы килгән образларым күп, конечно. Иншалла, Алла бирсә. Мин уйнарым бер боевикта. Теге була бит әле. Атышып, мин аны бер дустыма әйткәнем булды, мин әйтәм, бер боевикта уйныйсым килә такой. Нинди йөрәгем. Мин әйтәм, менә без үскән вакытта видеомагнитофоннар бар бит әле. Видеомагнитофоннарда менә анда йөриләр иде, крутой дядялар дип әйтик инде, русча гына әйткәндә. Менә шундыйрак, узынрак бер плащлар киеп, кызык бит, рәхәт бит. Ул яңа төрле не бит инде персонаж шулай бит инде. Ал достым әйтте миңа, кыз кеше, син шундый рольне, мин сине күрсәм шундый рольдә диде. Мин син кычкырып көләчәкмен ди. Нигә? Мин сине ди бик серьезно кабул итә алмыйм ди менә теге. Ул сезне шәхсән белгәнгә күрә. Якыннан белә алмыйм инде. Без аны сөйләшеп нитеп. Миңа калса, боевик жанрына безнең татарлар әле тиз генә барып җитә алмаслар. Юктыр шул. Безнең менталитетыбыз икенче бугай. Юктыр шул. Менә күптән түгел Марсель төшерде боевик стилендә, ул безнең Мәүлид көннәрендә күрсәтеләчәк бугай Казанда. Карап нәрсә килеп чыкканнан да безнең минем дустым, хезмәттәшем Алмас Бирҗанов та уйнады. Шул. Кызыклы. Сезнең кызыгыз Зәлиядә соңгы арада сәхнәдә күренә башлады. Аның да актер һөнәренә кызыксынуы бармы, әллә инде әти-әнисе кушканга гына йөриме? Зәлия ничә яшеннән зәңгәршелгә чыкты икән ул? Безнең 3 яшеннән микән чыга башлады инде ул, тәпик иткәч инде 3 ярымнан чыга башлагандыр инде. Аны сәхнә үзенә тартып алды дисәк була. Һәм менә күптән түгел безнең Артур Шайдуллин сагынырсың пьесасы буенча спектакль булды бит. Ул анда Ямуса узында башыннан ахырга сәхнәдә утыра. Әле анда уйныйда. Һәрбер әйткән актерның авызына карап, репликаларын, үзенең ниләрен биреп, теге реакцияларын биреп дип әйтим инде. Менә шул. Һәм Зәлия ул менә 3нче звонок булды. Без теге әйдә 3нче звонок булды, спектакль уйнарга кирәк дип ул сәхнә артына атласак, Зәлия 3нче звонок булса, әти, 3нче звонок булдымы дип сорый да миннән. Әйе, әйтәм, кызым, 3нче звонок булды. Ура, ура, ура дип сикерә дә ошап китә. Зәлиядә сораганым бар, кызым, әйтәм, скач кем буласың? Артист булам диде. Белмим инде, без теге мин алай баланың хыялын җимерүчле әтиләрдән күрмим үземне. Димәк, геннар үзенекен итә. Шулайдыр инде. Аның әнисе дә скрипачка булгач инде. Зәлиянең тагын нинди сәләтләрен үстерәсез? Менә күреп торасыз, рәсем ясый, шулай. Миңа монда килгән саен рәсем ясый инде. Быел Аллаһка шөкер теге подготовишка китте дип әйтәм. Һәм фортепианога йөри башлады. Музыка өлкәсенә тартыла. Яхшы. Илнур, үз әти-әниегез сезне нинди һөнәр иясе итеп күрәселәре килгән иде? Миңа исем кушканда
бик кызыклы булган бер тарих турында кичкенә дип сөйләп китәм. Миңа исем кушканда ук әнинең сеңлесенең ире минем әти белән бажайлар була инде. Мин тугач, ул вакытта ат белән илткәннәр дә әнине больницага 85 елның январында салкын вакытта инде. Һәм мин туганмын. Мин тугачтан исем эзлиләр икән хәзер. Һәм шул Илгиз Арабый менә мәрхүм әйткән. Ильяс, Кадрия, Илнур дип кушыгыз. Менә бездә Илнур дигән председатель бар дип әйтәде. Илнурлар алар бик шундый өлкәләрдә генә эшли торган кешеләр була дип. Менә Илнур дип кушыгыз дигән. Башта Альфред дип кушмакчы булганнар. Аннан соң әби каршы чыккан ул Альфред татар исеме менә инде дигән. Альфред Ташар миңа, конечно. Шуңа Илнур дип кушканнар менә. Бат шул. Камал театрына нинди тамашачы йөри икән? Камал театрына Камал театрын яраткан тамашачы йөридер дип уйлыйм. Чөнки менә күбесе арасында күзәткәнем бар. Тамашачылар менә шул бер үк тамашачылар даими йөри, кайберләре. Бер үк йөзләр димәк. Бер үк йөзләре. Мин хәтта әйтер идем, алар үзгәрмиләр дә диярлек. Яңалары өстәлә генә бара. Менә безнең пандемия чоры, имә шулай бит инде, үзегез беләсез, бик авыр чор театр өчен генә түгел, гомумән төрле өлкәдә дип әйтик инде. Ләкин шуңа да карамастан, менә без сезонны ачтык августта. Халык әз генә булса да, инде ничә генә процент булса да барыбер йөри. Һәм шул ук бер үк тамашачылар йөри. Хәтта беренче рәттә ике урында калфаклы ике кызлы сеңелле утыралар әле. Ханым белән ни туташ дип әйтим инде. Ул бәлки кызыдыр инде. Алар һәр вакыт бер спектакльне калдырмыйлар, көн сайын киләләр. Кызык. Һәм без инде менә бу реплика беткәч халык кул чабасын беләбез, һәм иң беренчеләрдән була алар менә булай кул чаба башлыйлар. Димәк, театрның тугры тамашачысы бар. Әйе, яраткан тамашачысы бар үзенең, Аллаһка шөкер. Академия театрында импровизациягә урын бармы? Әлбәттә бар, һәр вакытта да бар. Димәк, Һәр сез вакытта да бар. текстларны ятлаганча гына сөйләмисез. Юк, репетиция вакытында без кулга тотып йөрибез, име? Кайсыдыр чорда инде дип әйтик. Һәм инде спектакль вакытында да ул бит инде онытылып китергән мөмкинсең. Шулай бит инде бәрбер чыгарга кирәк. Син теге менә без сезнең белән уйныйбыз икән инде. Шалт мен репликамны оныттым да, сез миннән реплика көтеп торасыз, алай булмаячак. Сюжет. Яки мин әйтеп җибәрергә тиеш берәр нәрсә. Ана репликасына тиешле. Яки синең партнерың алып китергә тиеш. Менә шундый ситуацияларда булгалый кайчакта. Ул бит инде сәхнә живой тере организм дип әйтер идем мин. Спектакль вакытында көтелмәгән хәлләр дә булгалыйдыр. Андый чиракта актер үзен ничек тотарга тиеш? Көтелмәгән хәлләр минем бер тапкыр бәби спектакльне чыгарган вакытта булды. Ой, как раз пресс-показ иде. Шалт төшерәләр. Һәм анда минем бер ни бар иде. Мин анда өскә менеп ятам да, анда менә ничек. Менә булай тезелгән иде, и өстә менә булай, һәм өстә менә булай бара торган подиум бар иде. Моннан астан менеп китәсең дә, менә булай барасың. Менә монда аралык. Ул аралык решетка белән нителгән. Агач ул. Каплап куйганнар. Анда элек юк иде, мин репетиция эшләгән вакытта. Юк иде ул. Карый пресс-показ көнне бар. Мин аны күрмәдем дә, шуннан мин анда менә бу аска таба төшеп, астагы нигә төшергә тиешем, подиумга төшергә тиешем. Минем башта парик. Попугай париги дип әйтим. Шулай мин шулай кувырок эшләп төштем дә, башым кысылып калды тегендә менә шулай. Менә булай торып ычкынып та алмый, аяклар менә булай гына, менә аяк очы белән генә тияләр җиргә. Шул шу текст әйтергә кирәк. Ужас. Шуннан менә булай торып нитеп, әле парикның яртысы чыгып иште. Халыкның аңлаганы килә башлады. Мин шатат итеп сындырдым да, әле менә ярый менә мондай гына ни иде. Такта иде. Токта, әтимер булса име? Әтимер булса беттең инде, асылып каласың. Менә шундый ситуациялар бик күп. Яки Гөлҗамал спектаклендә ул бездән дә тормый, аны карап та чыгалар инде, менә монтировщиклар, сәхнә эшчеләр дип әйтим. Мәскәүдә уйныйбыз. Малый театр сәхнәсендә. Соңгы сәхнәләрнең берсе Гөлҗамал монологка чыга торган. Без театрыбызны салкынбыз илләренә дә илттек, ком чүлләренә дә илтербез дигән. Һәм шунда Гөлҗамалны китереп кенә җиткердек дә, алгы планга авансынага дип әйтим инде. Шалт карета урталыга жарылды.
Тик торганнанмы? Ул нәрсәдәндер ычкынып киткән дә инде. Без аны башта 2 круг йөртәбез шулай, балалар. Студентлар дип әйтим, балалар. Карета менә булай. Улаш, ярый Люция нитеп каушап калмады, безнең монологын алга чыгып сөйләп бетерде. Менә шундый көтелмәгән хәлләргә һәр вакытта да әзер булырга кирәк. Тормыш булгач төрлесе буладыр инде. Актер тормышы бигрәк тә кызык уйный ягы белән. Балалар өчен куелган спектакльләрдә теләп катнашасызмы? Менә 30-ның быягына чыккач бик теләп түгел шул. Сикереп йөрисе килгән димме? Менә әле Кәҗә белән Сарык спектакле. Безнең инде ул 15нче елда ук чыккан икән. 15нче елда 5 ел элек, әйме? Яңа вакытта 29-30 булган иде. Әле анда сикерәсе килә иде, акмай бул. Менә хәзер чыгам мин аны. Хәлдә бар, нидә бар, ләкин ничектер менә теге иштән бик нитәсем килми инде. Сикерәсем дә килми. Кайбер вакытта була шундый көннәр, менә була бит теге. Кәефкә карап. Менә кар яганда теге урамда җүләр сатып, кем әйтмешли, кар тибеп йөрисе килә бит. Менә шуның кебек җүләләнәсе килә кайбер вакытта. Аңлашылды. Иң соңгы соравым, соңгысы булмасын инде. Нәрсә ул театр сезнең өчен? Театр ул, минемчә, менә бүгенге яшәешне, бүгенге тормышны, һәм инде безнең эчке кичерешләребезне, менә без нәрсә уйлыйбыз, шулай бит инде. Без нәрсә эшләп бетерә алмадык, яки безгә нәрсә эшләргә кирәк, һәм инде үзеңне бу тормышта ничек тотарга кирәк, шулай бит инде. Менә шуны күрсәтүче, безгә юл бирүче, шундый бер тере организм дип әйтерем. Менә була бит әле чәчәк, син чәчәккә сокланасың, шулай бит. Үзе бутра роза, син чакта, ой, шундый матур роза дисең. Ой, менә шу белән үскән икән, аны җылкырга кирәк дисең. Һәр вакытта да менә театр өлкәсендә генә түгел, гомумән, сәнгать өлкәсендә һәр вакытта да бар мактау дигән әйбер, һәр вакытта да бар критика дигән әйбер, әйме? Менә ул ничек дип әйтергә, менә нәрсә белән чагыштырып була. Менә алык бер корпорация, әйме? Менә шул Apple-ны алык, Apple корпорациясын. Анан акциялар үскә таба үсә дә, аска таба төшә дә. Менә шулай итеп бирү, әйме? Шул график дип әйтик, котировкасы йөри. Ул ни өчен шулай йөри? Ул үскә генә менер яки аска гына төшер. Бар сораучылар, бар кире кагучылар. Ну, акцияларны дип әйтик, менә акциялар белән чагыштырам. Ул сораучылар булганда үскә таба үсә, теге икенчеләре булган вакытта аска таба төшә. Кемнәр күбрәк, ул шул якка таба бара. Менә шуңа күрә, ләкин халык безнең театрыбызны, гомумән татар театрын, безнең татар халкы бит инде ул элек-электән бирле кәмит карага яраткан, шулай бит инде. Ул барып анда, менә аның күңеленә авыр икән, ул бара драмага, анда һәм җылап утыра. Чын күңелдән бара, ул җылап утыра. Менә мин үзем шәхсән яшәрем, менә күптән түгел Хуш авылым спектакле булды, Айдар Җаппаровның. Ничектер уйлап утырдым да, үткәннәр искә төште, әбиләр искә төште, бабайлар. Минем күземнән яшь китте. Шундый рәхәт булды, шундый рәхәт ләззәтләнү алып чыктым мин ул спектакльне. Катарсис дип әйтәләр. Була. Кай вакытта кайбер спектакльгә кереп утырасың да, анда көләсең, рәхәтләнеп көләсең менә. Кай вакытта уйлыйсың. Менә ул халыкка бик кирәкле, хәзерге заманда бигрәк тә шундый бер тере организм дип әйтергә. Вот шул.